Республикабызда Киров өлкәсе муниципаль берәмлекләр советы делегациясы булып китте. Лаиш районында күршеләргә муниципалитет мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Татарстан муниципаль берәмлекләр советында узган очрашуда ассоциация җитәкчесе Әгъзәм Габайдуллин халык хакимияте эшчәнлегенең нечкәлекләре, җирлекләрнең вәкаләтләрен тормышка ашыру юллары һәм үзара салым программасы турында сөйләде. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ришат Хәбипов агросәнәгать комплексының эшчәнлеге белән таныштырды. Хәзер Татарстан авыл хуҗалыгы җитештерүнең тулаем күләме буенча илдә 3нче урында тора. Товарларның яртысын диярлек фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар җитештерә. Соңыннан Татарстан һәм Киров өлкәсе муниципаль берәмлекләре советлары арасында хезмәттәшлек турында килешүгә кул куелды. Килешүдә безнең бөтен сфераларда чагылган, булмасын ул сәнгать өлкәсе, булмасын ул авыл хуҗалыгы өлкәсе, булмасын ул гомумән менә нинди муниципаль берәмлекләрдә нинди проблемалар бар, ул проблемалар ничек менә хәл итү юллары турында без бүген инде бу шартнамәдә күрсәтәчәкбез.